Әссәламәгаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы, без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм бер фикер, ә калганы тапшыру дәвамында билгеле булыр. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дини фикерне тәкъдим итә, Ярдәм фондының укыту-тернәкләндерү үзәге мөгаллиме Фәнис хәзрәт Миңгәрәев. Әссәламәгаләйкем вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вәгаләйкүм әссәлам вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Бик шат сезне бүгенге тапшыруда күрүебезгә, хәзрәт. Рәхмәтләре булсын. Дөньяви фикерне тәкъдим итә танылган җырчы, музыкант, Татарстанның атказанган артисты Закир Шаһбан. Хәерле көн, Закир абый! Хәерле көн, Ильяс. Әссәламәгаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Фәнис хәзрәт, хәерле сәгатьтә, хөрмәтле безнең тапшыруны караучылар. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле кунакларыбыз, тапшыруны гади генә сораудан башларга күнеккән, кәефләрегез ничек? Хәзрәтебез. Аллама шөкер. Аллаһ Тәгалә насыйп итте икән бүгенге көнне, инде барсы да бәрәкәт дигән сүз. Амин, шулай булсын. Закир абый, сездә кәефләр ничек? Хәрәкәттә бәрәкәт, кәефләр әйбәт, Аллага шөкер, эш белән мәшгуль, көн саен нәрсәдер эшлибез, каядыр алга таба барабыз, максатлар куябыз, шул максатларга ирешү юлларын эзлибез, шуңа күрә хәрәкәттә бәрәкәт, диләр. Сөбханалла. Әйдәгез, шушы Аллага шөкер дигән матур ноктада тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчик әле. Танышу өлешенә аяк басабыз. Хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлешендә хөрмәтле кунаклар бер-берсенең эшчәнлегенә фикерләрен белдереп китәргә тиеш булалар. Хөрмәтле хәзрәтебез, сезгә Закир абый гомер буе шөгыльләнгән музыка эшчәнлегенә мөнәсәбәтегезне белдереп китәргә кирәк. Ә инде Закир абыйга Фәнис хәзрәт гомер буе шөгыльләнгән изге хезмәте, дин эшчәнлегенә мөнәсәбәтен белдереп китәргә кирәк була. Кайсыгыздан башлыйбыз? Мин мөмкин булса мин башлар идем, чөнки Закир абый, рәхим итегез. Фәнис хәзрәтнең эшчәнлеген мин кечкенә аның кечкенә үсмер чагыннан ук күзәтеп бардым. Һәм без аның ул гаилә белән күптәннән таныш, менә шул 90 нчы елларда безнең остазыбыз, уртак укытучыбыз Мингул абый Галиев аркасында без танышкан идек 90 нчы елларда. Фәнис әле ул вакытта укый иде. Һәм аның эшчәнлеге, ничек дип әйтим, минем күз алдымда үсте дип әйтсәм дә бер дә арттыру булмас. Тулысынча аның үсешен һәрбер адымын күзәтеп бармасам да, аның эшчәнлеге белән һәрвакыт таныш булдым һәм сөенәм, менә безнең арада теге Безнең арада шундый шәхес барлыкка килгәнгә сөенәм, аның өчен горурланам. Аның эшчәнлеге бик, ничек дип әйтим, төпле. Төпле һәм халыкка бик тә кирәкле шәхес, бигрәк тә менә хәзрәт булуы белән горурланам. Менә безнең арадан шундый шәхес үскән дип горурланып әйтерлек хакыбыз бар. Фәнис хәзрәт Мингәрәев һәм менә шушы Ярдәм тернәкләндерү үзәгендә хезмәт итүче мөгаллим дип әйтик инде. Менә чыннан да бик сөенәм Фәнис өчен һәм үзебезнең арада, менә безнең арада шундый шәхес булуына. Закир абый, сез бит әле Новосибирск өлкәсеннән килгән Бараба татары. Ул якларда дингә мөнәсәбәт нинди һәм бүгенге көндә Закир Шаһбанның дингә мөнәсәбәте нинди? Дингә мөнәсәбәте минем һәрвакыт әйбәт булды, чөнки әби бәләкәй вакыттан ук догалар өйрәтте инде үзенә күрә. Аннары мин Казанга кайткач, 93 нче елларда бер дини лагерьда булган идем, Сауд Гарәбстаннан мөгаллимнәр килгәннәр иде, бер атналык лагерьда булу бәхетенә ирештем һәм шунда Коръән сүрәләрен, кайбер теге кирәкле догаларны өйрәнеп, намаз тәртипләренә өйрәттеләр. Мин анда хәтта иң әйбәт укучыларның берсе булып саналдым. Һәм менә Аль-Фатиха, Ихлас сүрәләрен, Нәс, Фаляк сүрәләрен, сүрәләрен кайбер догаларны өйрәндем. Шуңа ләкин мин тулысынча менә бүгенге көндә тулысынча дингә кереп киттем дип әйтә алмас идем, чөнки ничектер, ну, дөресен әйтергә кирәк, әле рухи яктан әзер түгел. Насыйп булсын. Насыйп булсын. Менә шул мизгелне көтәм мин, ләкин дингә хөрмәтем бик зур. Чөнки ислам дине ул иң дөрес дин дип әйтсәм дә бер дә арттыру булмас. Чөнки кануннар бик ошый миңа. Кешене әхлакка тәрбиягә тарта торган шундый тармак дип әйтик. Шуңа күрә никадәр күбрәк ислам динендә кешеләр булса, шулкадәр дөньялар матуррак булыр иде шикелле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тарафыннан менә шундый мизгелләрне көтәм инде. Кайчан мин шәхсән үзем тулысынча ислам диненә кереп китермен дип. Рәхмәт, Закир абый. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә Закир абый Шаһбан утыра. Җыр эшчәнлегенә, музыка өлкәсенә мөнәсәбәтегез нинди? Закир абыйга килгәндә, ул миңа бик зур үрнәк булды. Чөнки аның элеккеге вакытта ук кечкенәдән тыңлый калсам, моңлы тавышын, кыңгырау шикелле тавышын ишетсәм, ничектер рухлана дим, көчләнә дим. Карале, нинди матур тавыш. Аннан соң үземне аңлый башлагач, уйлый дим. Ә шушы өлкәдә күпме хезмәт кирәк бит куярга, күпме көчеңне куярга кирәк. Чөнки чыктың да, җырыңны башкардың да кереп киттең генә түгел бит әле ул. Халык белән эшли белү кирәк, тавышыңны дөрес итеп кую кирәк. Шуннан соң югалып калмау да кирәк. Ә ул миңа икенче яктан да тагын булышты, шушы көч. Чөнки үзем дә тора-бара музыка белән шөгыльләнә башладым. 7 ел музыка мәктәбендә укыдым. Хәзерге вакытта дөрес, шушы музыка белән юлымны дәвам итмәдем, әмма ләкин ул миңа нәрсә белән булышты? Мин, Аллама шөкер, Казан буенча да, Россия буенча да үзем генә юлда йөрергә тырышам. Ә йөргән вакытта юлны ишетеп йөрим. Мәсәлән, комаучанлык бар икән, кире тавыш колагыма кайта. Әгәр дә тавыш аска төшеп китте икән, югалды икән, димәк анда я чокыр, я юл түбәнгә төшеп китә. Әгәр дә таралды икән тавышым, димәк анда я юл бар, я җай бар, мин үтә алам дигән сүз. Менә шуларны да ишетергә миңа музыка булышты. Һәм инде нинди генә хөрмәтле шәхес булсын, һәркайсы шәхес зур үрнәк булып тора. Үзеңнең тапканыңда туктап калмаска, ә гел алга атларга, гел үз өстеңдә эшләргә дигән үгет-нәсыйхәт алып яшисең. Сөбханалла, рәхмәт, хәзрәт, җавабыгыз өчен. Танышып уздык, акрын гына тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, фикерләшләр, бүгенге тапшыруга тема иттереп күңел темасы алынды. Күңелне алгы планга куйган, күңел күзе белән күреп яши белүче ике мөхтәрәм шәхес килде тапшыруыбызга. Шуның өчен акрын гына беренче сорауга да хәерле сәгатьтә дип күчик әле. Хөрмәтле фикердәшләр, күңелне ничек тәрбияләргә соң? Тамашачыларга да аңлатып китегез әле, сездән дә яхшы җавап бирүче булмас. Хөрмәтле хәзрәт, Закир абый. Мин Кем башлый? Закир абыйдан башлый. Закир абыйдан башлыйк әле. Гел алайса Закир абыйдан башлыйк. Өлкән кеше, әйдәгез, Закир абый. Әйдәгез. Күңел ул шундый нечкә, нәзек төшенчә дип әйтәсе килә. Ул бик сизгер төшенчә кеше халәтендә. Һәм ул, әлбәттә, тәрбия сорый. Бигрәк тә музыка жанрыннан да әйбәт тәрбия бар микән дигән сорау туа минем күңелемдә. Миңа, мәсәлән, музыка нык ярдәм итә. Чөнки менә чит ил җырларын тыңлыйбыз, хәтта күп җырларның, күп әсәрләрнең текстының мәгънәсен аңламасак та, музыка кешенең күңеленә үсәргә ярдәм итә. Төрле чакларда кәеф төшенкелеккә бирелгән чакта күңелле күңелле музыка тыңлау кирәк. Киресенчә, тынычланыр өчен әзрәк моңсурак музыкаль терапия дигән төшенчә дә бар бит инде. Шуңа күрә күңелне үстерә, мәсәлән, кайбер ирешкән уңышларың үстерә күңелне. Шул ук вакытта күңелне төшерергә мөмкин кайбер теге уңышсызлыклар, кайбер тиешенчә максатларыңа ирешә алмаган чакларда. Менә шуңа күрә күңел ул тәрбия сорый. Бигрәк тә безнең өчен менә күңел күзе, маңгай күзе күрмәсә, күңел күзе ботак тишеге дигән ни бар, мәкаль бар безнең татар халкында. Шуңа күрә кайчандыр миңа минем иҗатым белән, үзем белән танышкач, күренекле әдәби консультант, Камал театрында эшләүче шәхес Юнус ага Сафиуллин шундый 4 еллык язган иде миңа багышлап. Җырлыйсың да, елыйсың да. Күпне күргәнгә күңел. Күпне күргән күңел барда кеше бәхетсез түгел. Димәк, яшәеш буенча бик күп кенә тискәре комачаулаулар белән очрашырга туры килә. Бик күп җиңүләр яуларга туры килә. Шуңа күрә күңел һәрвакыт үсәргә тиеш дип әйтәсем килә. Хөрмәтле хәзрәт, Закир абый да әйтеп китте, күңел күзе дигән төшенчә бар. Ул тормышта никадәр мөһим төшенчә? Әлбәттә, күңел күзе, менә мин ул мәсьәләне аңларга мөмкинлек табам үзебезнең хезмәтебездән дә. Чөнки мин үзем Ярдәм мәчетендә урнашкан тернәкләнү үзәгендә бүгенге көндә Аллама шөкер хезмәтемне алып барырга тырышам. Һәм инде безнең шәкертләр арасында да бу мәсьәлә бик мөһим. Чөнки безгә бит нинди рәвештә киләләр соң гына күзләрен югалткан кешеләр. Менә бер мисалга гына тукталсам, бер кеше килде безгә. Әйтә, әз генә тернәкләнү үтә алгач, сөйләде үзенең тормышын. Вакытында, ди, бөтен әйберем бар иде, ди. Минем, ди, мал-мөлкәтем бар иде. Минем, ди, гаиләм, фатирларым, машиналарым бар иде, ди. Юлда барган вакытта юл һәлакәтенә очрагач, пыяла кыйпылчыклары белән ике күзен дә югалта. Һәм инде ачы суга бирелә башлый. Тормышым җимерелде, мәгънәсе калмады, диеп. Күпмедер вакыт Тормыш иптәше шушы ачы суны ташый, шуннан соң кәгазь куйган. Менә шушында гына кул куй әле, диеп. Кул куйгач, бөтен малы-мөлкәте хатынына күчкән, балалары оныткан, илтеп калдырганнар кечкенә малосемейканың бүлмәсенә. Әйтә, җиде ел чыга алмыйча шунда утырдым, ди. Күршеләр ризык кертмәгән вакытта, бишәр көн дә ризыксыз утырган вакытларым бар иде, ди. Ә инде безгә килә. Безгә килгәч, менә тернәкләнү үткәндә, Дөрес, һәрбер кешегә динне өндәп булмый, чөнки күңел өлгерергә тиеш. Күңел аның тәмен аңларга тиеш, тәм белән генә син гыйбадәт кылсаң, бит күңелеңә керми, күңелең әле аның ләззәтен, матурлыгын, күркәмлеген диннең аңлап бетерә алмый. Ә инде күңел белән кеше аңлый башласа, күңел күзе күрә башласа шушы матурлыкны, ул бихисап. Чөнки Иң элек кеше аңлый башлый диннән нинди мәсьәләне, Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләбез әйтә бит, Сиңа кагылган әйбер читләп үтергә тиеш түгел, сине читләп үткән әйбер Аллаһ тарафыннан язылмаган, ди. Һәм инде Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәламебез дә әйтә бит ничек диеп, Дин дип дөньяңны онытма, ди, дөнья дип динеңне калдырма, ди. Нәрсә диеп аңлый алабыз шушы фикерне? Менә бит нәрсә генә алсак та, аның китабы, инструкциясе була. Бүтәнчә дә кулланырга була ул җиһаз белән, әмма ләкин бүтәнчә куллансак, без аны бит вата да алабыз, яисә аның хезмәте дә андый булмаячак. Ә инструкция белән без кулланабыз икән, ул озак хезмәт тә итәчәк һәм инде ватылмауга да сәбәп. Менә без дә бит, әгәр дә Коръәнгә таянып тормышыбызны алып барсак, ә Коръән дип кенә тормышыбызны калдырмасак, Һәм инде дөньяга да, ахирәткә дә хәстәрләнсәк, шул вакытта безнең тормышыбызның мәгънәсе дә һәм инде төп асылы да булып тора түгелме соң? Менә шушы фикерне күрмәүче шәкертләребезгә аңлатырга тырышабыз. Һәм инде, Аллага шөкер, нәтиҗәсе бар. Бер мисалны гына да аңлатсам, менә бер кешебез Коръәнне үз куллары белән укый алды да, аның, беләсезме, күзе белән генә түгел, тәне белән генә түгел, бөтен җаны белән елап җибәрүе, әйтә, мин бит, ди, Аллаһ Сүбхәнә Тәгаләнең сүзләрен үз кулларым белән укый алдым, дип, аның шатлануы, аны гомердә дә онытып булмастыр. Рәхмәт, хәзрәт, фикерегез өчен. Чынлап та, алтын урталыкны саклый белү бик мөһим килеп чыга. Закир абый, күңелне ничек саф килеш сакларга? Күңелдә ничек саф килеш сакларга, менә менә Фәнис хәзрәтнең һәрбер сүзе белән килешәм, чөнки күңелне ничек саф иттереп сакларга бары пычратмаска, әйе, дөнья мәшәкатьләре белән. Менә дин каноннары буенча яшәгән кешенең бөтенләй бөтен фарызларны үтәмәсә дә, менә динне хөрмәт иткән кеше, дин каноннарына игътибар итеп яшәгән кеше, миңа калса, саф күңелле булып кала ала дип уйлыйм мин. Мин үзем менә кабатлап әйтәм, әле күңелем минем бөтенләй әзер түгел, тулысынча дин, ислам диненә кереп китәргә, ләкин ислам диненә хөрмәтем бик тирән һәм шуңа күрә. Ышану, күңелдә ниндидер өмет булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә белән элемтәдә булсаң, миңа калса, күңел сафлыгы фәкать шунда гына. Рәхмәт, Закир абый, фикерегез өчен. Хәзрәт, эшне күңелең белән тоеп эшләү мөһимме? Әлбәттә, мөһим. Бу соравыгызга мин шулай дип тә җавап бирер идем, бер мисал аша. Менә бер идарәче булган ди. Шушы идарәче өч, өч кешене үз янына чакырган да әйтә икән, Менә сезгә уңып пешкән яшелчә бакчасы. Менә һәммәгезгә дә бер зур гына капчык. Тутырыгыз теләгән яшелчәгезне, нәрсә теләсәгез шуны салыгыз. Әмма капчыгыгыз тулган гына булсын, ди. Ярый, беренче кеше бик яхшы сыйфатта капчыкны тутырып китергән. Икенчесе ярты капчыкны яхшы итеп җыйган да, кулына нәрсә эләкте, шуны сала башлаган, капчыкны тутырыйм гына диеп. Ә өченчесе хәйләкәрлеккә керешкән. Нәрсәгә мин көчемне бетереп торыйм, барыбер патша мине бәяләмәс, шушы идарәченең каршысында мин инде соңгы урынга калдым диеп, таш тутырган. Тизрәк тә бит, җиңелрәк тә, ә үлчәнә калса, аның капчыгы авыррак та була. Бәяләү өчен патша янына килгәннәр. Шушы идарәче патша өч кешене тоткан да ялчыларына әйтә, ди, Бу өчесен дә аерым зинданга караңгылыкка бер айга бикләп куегыз. Бернәрсә ашатмагыз, капчыкларыннан ашап яшәсеннәр, ди. Ә нәтиҗә нинди чыга? Беренчесе бик яхшы сыйфатта чыккан. Әйтә икән, әгәр дә патшаның боеруы бер түгел ун капчык булса да, шул ук дәрәҗәм дә булыр иде, ди. Димәк, тырыш, нәтиҗәгә ирешергә булган. Мөмкинлек. Икенчесе ачлы-туклы хәлдә чыккан. Ә өченчесенең нәтиҗәсе билгеле. Без нәрсәне аңлый алабыз? Менә без тудык икән, Алла Сүбхәнә Тәгаләбез, идарәчебез, патшабыз, безнең сөеклебезнең кулыннан тормыш дигән зур капчыкны алуыбыз түгелме соң? Һәр көнне уяндык икән, нинди генә авырлык булса да, без шушы зур тормыш дигән бакчага чыгабыз бит. Ә инде сүзебезне әйттекме, гамәлебезне кылдыкмы, без шушы капчыгыбызны үзебез җыябыз бит. Ә капчыкта, күз алдына китерергә мөмкин, ике бүлек бар дип. Берсе дөнья, берсе ахирәт. Һәм инде күңелнең сафлыгын саклау шуның өчен кирәк бит, әгәр дә күңелебезне үзебез үзебезнең күңелебезне пычратабыз икән, без, димәк, капчыгыбызны да таш тутырган рәвешкә төшереп калдырабыз. Ә күңелебезне сафлыкта тотып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип эшлибез икән, без шул капчыгыбызны, Алла бирсә, дөрес итеп, тиешле дәрәҗәдә тутырырга бер мөмкинлек табабыз бит. Амин. Рәхмәт, хәзрәт. Закир абый, күңел турында сөйләшәбез икән, шигырьдән башка да булмас. Сез танылган шагыйрә, хәләл җефетегез Гөлүсә апа Шаһбанның шигырен дә әзерләп килгәнсез бугай. Рәхим итегез, Закир абый. Мин бу шигырьне укыр алдыннан нәрсә дип әйтәсем килә, мин Гөлүсә танылган шагыйрә бүгенге көндә бик күп популяр җырлар авторы буларак танылды. Без Гөлүсә белән инде 21 ел бергә гомер итәбез. Безнең кызыбызга быел 20 яшь тулды, мәхәббәт җимешебез, безнең шатлыгыбыз. Гөлүсәнең минем халәттән язган шигырен тәкъдим итәсем килә. Бу үзенә күрә шундый шигырь. Ул менә Фәнис хәзрәт бәяләр, үзенең фикерен әйтер, бәлки. Менә ул безнең халәттән язылган шундый шигырь. Менә бары тик фәкать 21 ел яшәгән кеше генә, мәсәлән, минем исемнән шундый юллар языла торгандыр. Мин, мәсәлән, үзем шундый юллар яза алмас идем. Гомерем минем тоташ караңгылык. Алсуланып атмый таңнарым. Мин канәгать шушы язмышымнан. Тик шулай да сыкрый җаннарым. Гомерем минем тоташ караңгылык, кояшым да батмый уфыкта. Үткән гомерем өчен шатланам да, моңсуланам да мин кайчакта. Гомерем минем тоташ караңгылык. Ә күңелемдә сүнмәс ут яна. Үзем китсәм, килер буыныма, истәлеккә миннән җыр кала. Зарлана бу диеп уйламагыз. Мескенләнү миңа хас түгел. Язмыш миңа бәхет бүләк иткән, газабы да ләкин аз түгел. Караңгы төн каршы алган мине, аяк баскач шушы дөньяга. Якты нур һәм балкыш каршы алыр, бәлки мине теге дөньяда, дип язган шагыйрә Гөлүсә Шагман. Гаҗәп шигырь, Закир абый. Гаҗәп уйландырдың. Фәнис хәзрәт, сезнең бәягез нинди? Әлбәттә, мин монда өстәмә итеп әйтеп китер идем. Дөрестән дә, менә бу сүзләр ул бөтен күрмәүченең авырлыгын да, җиңеллеген дә аңлатып бирә торган шигырь юллары. Чөнки күрмәүне аңлаткан вакытта кешеләргә ничек итеп сөйләп китәм. Үзем мин, Аллага шөкер, 6 яшькә кадәр күрдем, шуңа күрә күреп яшәүнең дә нәрсә икәнен аңлап кала алдым. Ә инде 6 яшьтә күзем югалгач, менә шул вакыттан бирле күрмәү ул бит нәрсә? Уянып киттең икән, син кайда булганлыгыңны аңларга тиешсең. Шуннан соң күз белән түгел, ә кул белән сәгатеңне эзләп табып, көндез уянып киттеңме син, төнлә уянып киттеңме икәнлегеңне аңларга тиешсең. Шуннан соң инде көнең башлана дөм караңгылыкта. Әйләнә-тирәңне күрмисең, йорт җиһазын алып барганда авырлыклар белән очрашасың. Ярый, йортыңда әле аңышырсың, эшеңне башкара алырсың. Ә юлга чыгып киткәч күпме куркынычлык, торган машинасы, бара торган машина. Кайдадыр юл капланып куела, каядыр чокыры казылып куела. Һәм инде кеше белән әңгәмә алып барганда кемдер моңсулана, кемдер көлә, кемдер ачы сүзен әйтеп куя. Абзар кылып бер урында гына утырырга була. Әмма ләкин менә Закир абыйның да тормыш иптәшенең нинди зур хезмәт куйганын шуннан аңлый алабыз. Әгәр дә якының булмаса, әгәр дә менә кем өчен тырышырга, кем өчен җан атырга икәнен мәгънәне тоймасаң, яшәве бик авыр. Ә менә Аллага шөкер, шушы тормыш иптәшләребез булып, безгә алар бик зур терәк һәм инде бер нигез, бер безнең шатлыгыбыз булып торалар, Аллама шөкер. Алар да безгә хәзрәт Фәнис хәзрәт, чыннан да, алар да безгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән дип, мин һичшиксез шулай дип саныйм, чөнки Аллаһ Тәгалә тарафыннан гына безгә бирелә миһербанлы кешеләр, кирәкле бәндәләр белән кавыштыра безне Аллаһ Тәгалә, никахларыбыз өстә язылган дип уйлыйм мин. Закир абый, Гөлүсә ханым белән иҗат тандемыгыз ничек эшли? Күңел белән тоеп эшләү гаилә эшчәнлегендә дә бармы? Ул, әлбәттә, теге фикерләр туры килә, кайвакыт фикерләр туры килмәгән очракта да теге компромисслар эзләргә туры килә. Ул бит хәзер инде бик күп популяр җырлар авторы буларак танылды, хәтта мин аны хәзер җырга да тарта башладым. Рәхмәт, Закир абый, фикерегез өчен. Хөрмәтле кунаклар, фикерләшү өлешенең финал соравына да килеп җиттек. Мөһим сорау, кирәкле сорау, күңелне нәрсә үстерә? Хәзрәт, сез ничек уйлыйсыз? Күңелне үстерү чыганагы сулы менә үзеңнең тырышлыгыңа беренчедән шөкер кылып, ә шул ук вакытта Аллаһ Тәгаләдән икәнен аңлавың, һәрбер биргән булган нигъмәтеңнең, ә шул ук вакытта Аллага Субхана Тәгалә безгә шөкер кылып, инде алга таба да үзеңне тагын да яңартырга, тагын да яхшыртырга, чөнки бер кешенең фикере бу очракта искә төшә, ул ничек дип әйткән иде, кичәге көн үткән ди. Син яшисең бүген. Әгәр дә син кичәге көн белән яшәсәң, син инде бүген файдалы була алмыйсың ди. Рәхмәт, хәзрәт. Чынлап та менә шундый тирәнтен җавап. Закир абый, сез ничек уйлыйсыз? Күңелне нәрсә үстерә ул? Менә мин ничек дип җавап бирер идем? Үземнең тармактан, үземнең эшчәнлегемнән чыгып әйтәсем килә, минем күңелемне үстерә минем тамашачымның минем иҗатыма биргән бәя. Кызык Ул җавап. кайнар алкышлар, мәсәлән, ул тулы заллар, минем тамашачым мине аңлау билгеләре, мәсәлән, минем тамашачым килеп миңа эндәшә икән концерттан соң, концертымның, программамның, башкару осталыгымның сыйфатына мөкиббән килә икән, димәк, күңел үсә. Бигрәк тә без бит тамашачының мәхәббәтен яулау яулауны максат итеп куеп эшлибез. Һәрбер сәнгать кешесе иҗатта, сәхнәдә үзенең тамашачысының мәхәббәтен яуламакчы була. Бу нормаль күренеш миңа калса, чөнки без бит иҗат итәбез. Ә ул иҗат кемнеңдер күңеленә барып ирешергә тиеш, аның нәтиҗәсе булырга тиеш. Ә менә нәтиҗә ул, әлбәттә, тамашачының безнең иҗатыбызны бәяләве, алкышлар. Шуңа күрә менә шулай дип җавап бирер идем мин. Тамашачымның минем иҗатыма бәя бирүе, алкышлар менә минем күңелемне үстерә. Рәхмәт, хөрмәтле кунакларыбыз, һәрберегезгә дә үз эшчәнлегегездә, мөһим эшчәнлегегездә бар тик уңышлар телибез. Амин. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Без акрын гына тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тамамлап, аның тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, нәтиҗә өлешендә хөрмәтле кунакларыбыз бер-берсенең эшчәнлегенә бәйле бер сорау уйларга тиеш. Һәм ул сорауны, әлбәттә, янәшә утырган фикердәшенә яудырырга тиеш була. Хөрмәтле хәзрәтебез, Закир абый белән бүген инде менә күңел турында да сөйләштек. Бәлки шул күңел темасына кагылышлыдыр, бәлки музыка, җыр эшчәнлегенә кагылышлыдыр бер сорау уйларга кирәк булыр сезгә. Ә сезгә инде, Закир абый, күңелегезне борчып йөргән бер дини сорауны хөрмәтле Фәнис хәзрәтебезгә бирергә кирәк булачак. Мин, Фәнис хәзрәт, мин шундыйрак сорау бирер идем. Әгәр дә менә гаиләдә ике кеше, әйтик, берсе тулысынча ислам динендә, берсе әле ислам диненә кермәгән. Монда нинди каршылыклар барлыкка килергә мөмкин һәм ничек ул каршылыкларны җиңәргә? Бик кызыклы сорау, Закир абый. Хәзрәт, рәхим итегез. Бу очракта мин болай дип җавап бирер идем. Дөрес, ислам динендә булган кешенең тизрәк икенче якын кешесен ислам диненә китереп, ул бәрәкәтне тыйдырасы килә. Әмма ләкин менә сабый бала мисалына гына килик, сабый бала бит шундук алып зур поэмалар укый башламый. Ә нәрсә эшли? Баштан сызып, кайдадыр уйнап өйрәнә, шуннан соң хәрефләр язарга тотына, ә хәрефләрдән сүзләр барлыкка килә. Тора-бара гына менә шушы поэмалар укыла. Без дә иң элек сабырлыгыбызны куерга тиешбез, чөнки Алла Субхана Тәгалә әйтә бит, Алла Субхана Тәгалә сабырлар белән ди. Һәм инде кешегә ислам диненең кырыслыгын, куркынычлыгын түгел, ә ислам дине бит ул бик йомшак дин һәм дә бик матурлык үзенә җыйган дин. Менә аның матурлыгын күрсәтеп, аның ихласлылыгын күрсәтеп, үзебез сүз белән генә калмыйча, үзебезнең мисалыбызда диннең матурлыгын күрсәтеп, чөнки бит пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлам сүз белән генә калмаган, ә үзенең тормышында диннең матурлыгын күрсәтеп үрнәк булган. Менә без дә якыныбызның күңелен эретергә тиешбез. Һәм инде сабырлыгыбызны куйсак, нәтиҗәсен дә күрербез, Алла бирса. Рәхмәт, хәзрәт. Закир абый, сез җаваптан канәгатьме? Мин җаваптан канәгать. Мөмкин булса, тагын бер сорау бирергә мөмкинме? Әйдәгез, Закир абый, рәхим итегез. Хәзрәт, менә еш кына мин теге дин әһелләреннән ишеткәнем бар. Менә без безне, мәсәлән, кайбер физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрне дип әйтик, менә мәсәлән, мин күрмәй торган кеше буларак, әйтәләр, син Аллаһ Тәгалә тарафыннан иң яратылган бәндәләрнең берсе дип. Нигә, нигә шундый фикер икән һәм нинди хаклык бар бу бу фикердә? Дөрес, ул Алла Субхана Тәгалә ниндидер кимчелекне бу тормышта бирсә, ахирәт сәгатеннән соң мәңгелектә Алла Субхана Тәгалә инде җиңелрәк рәхәтлек бирә. Чөнки бит дөрестән дә бу сынау. Бая әйтеп киткәнемчә, уянганнан йокыңа кадәр син һәр вакытта да куркынычлык астында. Әмма ләкин Алла Субхана Тәгалә ни вакытта безгә аның нигъмәтен, үзенең рәхмәтен бирәчәк, бая да әйткәнемчә, сабыр булып калсак. Һәм инде без Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылып яшәсәк. Алла Субхана Тәгалә бит сайлау ирке биргән, менә сиңа уң юлың, менә сиңа сул юлың. Шул ук вакытта син гыйбадәт кылып, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт укып, үз өстеңдә эшли аласың. Ә Аллам сакласын, шайтан юлына кереп китеп, кирәкмәгәнне эшләп, әй, барыбер тормышымда мәгънә юк диеп, алай да үткәрә аласың тормышыңны. Ә алдан ук әйтеп киткәнемчә, һәркайсыбыз да үзенең тормышының капчыгын җыя. Һәм инде шушы капчыкның нәтиҗәсе белән генә Аллаһ Тәгалә хозурына кайтасың. Бит бу тормыштан бер нәрсә алып китә алмыйсың. Ни киемеңне, ни ризыгыңны, ни сулышыңны да алып китә алмыйсың, бары тик гамәлләреңнең нәтиҗәсен генә алып китәсең. Шуңа күрә әйтелгән сүз, Аллаһ Субхана Тәгалә дөрестән дә әйтә, бу тормышта ике яратканын алсам, кешедән ди, ахирәттә шушы ике яратканын насыйп әйләрмен ди. Димәк, күз. Инде күз күреме белән матурлыгын җәннәтнең күрә алачакбыз. Алла теләсә. Алла теләсә. Рәхмәт, хәзрәт. Хөрмәтле хәзрәтебез, Закир абыйга нинди соравыгыз бар? Хөрмәтле Закир абый, минем соравым шундый. Менә чыгыш ясаган вакытта, шушы җырыңны башкарган вакытта нинди хисләр һәм менә шушы җырның асылында яшәгән кебек микән, нинди хис менә шушы җыр башкарылган вакытта? Бик кызык сорау. Рәхмәт, хәзрәт, соравың өчен. Чыннан да мин җырлаганда һәрвакыт җырның сүзләренә игътибар итәм. Мин башка җырчылар шикелле җырлар санын арттыру максаты белән иҗат итмим. Көн саен яңа җыр тудыру максаты белән мин теге җырлаган вакытта җырның һәрбер сүзен йөрәгем аша үткәрергә, үткәрергә тырышам. Шул вакытта гына тамашачының күңелен яулап була дип саныйм. Һәм Җырны башкарган вакытта җырның сүзләр авторы нәрсә әйтергә теләгәнен менә музыкага кушып бергә, алар аергысыз бит инде бер-берсеннән, музыка һәм текст. Һәм без, җырчылар, үзебезнең башкару осталыгыбызны, үзебезнең кичерешләрне, хис дигән әйберне кертергә тиеш булабыз. Бу теге сүз сүз белән генә аңлатып булмый торган шундый процесс, иҗат, иҗат процессы. Мин, мәсәлән, бик сирәк үземнән канәгать булам. Андый очраклар бик сирәк була, чөнки һәрвакыт камиллеккә омтылу, башкару осталыгымны арттыру һәрвакыт минем төп максат. Һәм менә кабатлап әйтәм, бик сирәк була минем үземнән үзем канәгать булган чак. Шуңа күрә фәкать фикер, фәкать мәгънә җырның һәм йөрәк аша үткәреп башкарганда гына мин үземнең максатыма ирешәм һәм тамашачының күңеленә барып ирешә алам дип саныйм. Субханалла. Сез җаваптан канәгатьме, хәзрәт? Бик тә канәгать. Алла Субхана Тәгалә бәрәкәт биреп, шушы иҗади чишмәне елгаларга, ә елганы океаннарга әйләндерә күрсен. Амин. Амин, амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле фикердәшләр, бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен. Хәерле, матур нәтиҗәле эшләр булсын иде, Алла бирсә. Амин. Амин. Ә без, хөрмәтле тамашачылар, сезгә бүгенге тапшыруны күзәткәнегез өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм кабаттан бүгенге фикер тапшыруында кемнәр катнашканын исегезгә төшерәбез. Дөньяви фикерне тәкъдим итте танылган җырчы һәм музыкант, Татарстанның атказанган артисты Закир абый Шаһбан. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр. Дини фикерне тәкъдим итте Ярдәм фондының укыту тернәкләндерү үзәге мөгаллиме Фәнис хәзрәт Миңгәрәев. Хөрмәтле тамашачылар, Алланың чиксез рәхмәтләре яусын игътибарыгыз өчен. Һәммәбезгә дә Алла Субхана Тәгалә бәрәкәт, сәгадәт, игелек насыйп итсә иде. Ә сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Сау булыгыз. Вә галәйкүм әссәлам вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.